Ишеттім мен кеше біреу шырлый. Шың бізніңше матур, милли күй. Башқа келе. Ойлар түрлі-түрлі. Әллә нинди зорлы, мұңлы күй. Үзіліп кенә әйтеп бире. Татар күңле ниләр сизгәнен. Мискин булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме мехнәт чиккән безнең халык. Күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңелемнән. Хәйран булып, шырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым. Болгар, Агыйдел буйларын. Түзәлмәдем, бардым җырлаучыга. Дидем, кардәш, бу көй нинди көй? Җавабымда милләттәшем миңа: бу көй була, диде, Әллүки.